2010 елдан алып, Күгәрсен башқұрты менен Балтас татары антонимдар. Башқұртстан республикасында барған түрлі иҗтимагый саяси проблемаларга карап, безнең йөрәк әрней. Йыр. Башқұртстанда яшәем, бик горур минең милләт. Туган ерем турагында тыңлап үтсә әкият. Югары уку йортында 5 ел буе укыдым. Кызыл дипломымды тотып эш Макдональдста таптым. Егеменлек эш хакында ипотека түләйем. Алла бирһә 90 елдан түләп бетер яне. Балтаста дарыйында 54-нче елда Рөстәм исемле егетне күргән был якты дөнья. Авылдарга газ үтмәгән, асфальт урамдары, ә безнең президенты бүген бик матур мыектары. Кызып киткән мыектары, карайбыз бестенән. Күрәһең эштәре каты төзи бит ул гранашпа. Башкорт телен үтерүгә күпме көз юнәлтелгән. Бер касан да онытмабыз, Ә бында себен төшкән. Яхшы тормышка ышанып, яшәп яда Башкортта. Көндә үсүлде ишетеп, Хаумыгыз кәзерле дуслар. эш хакы нимә икәнен оныттык инде күптән. Хәлең нисек һорама һин президентка Рөстәм. Президентка Рөстәм. Бик матур мыектары. Президентка Рөстәм. Төзи бит ул гранашпа. Страйковая команда!